Kız güzel hatın kızlarımız köp bulganga күрә. Белый танец. Келсин, келсин. Үзең кел. Әлегә соң түгел. Халыкара конкурслар лауреаты җырчыбыз Рафик Валитов. Kızlar, yigitlarni chaqiramiz. Ortig'izga burilib qarag'iz, bek ko'plar. Kızlar, ko'rmaymiz. Qo'y yigitlarigiz. Alla yigitlar boshi bitib boraydi. Kelsin, kelsin. Qaydasin? Qaydasin yuraysan jonim? O'zing kel. O'zing kel. Aliga so'ng tugil. Шулай итеп келсин, келсин җыры әллә кая югалган. Әллә безнең егетләребез ана шулай кашып киткәнгә келсин җыры юк булган. Ансын инде белмибез, шулай бит дуслар. Ә инде карагыз нинди матур парлар бергәләп билиләр. Шундый матур көнне, табигатьнең иң матур чагы, бөтен дөнья яшьлеккә күмелгәндә, безнең Мәскәү өлкәсендә бүген шундый матур бәйрәм Сабантуй була. Сабантуй.
Dostlar rahmet. Konsertimiz devam ede.